Гүмбе ашап агулану очраклары теркәлгән. 2 кешене авыр хәлдә хастаханәгә кидергәннәр. Хәзер пациентлар хастаханәдән чыккан инде. Табиблар соңгы яңгырлардан соң гүмбе ашап агуланучылар булмасын иде дип саклану чараларын күрергә өнди. Толырак киләсе репортажда. Грибная волна после дождей и погода очень солнечная. Соңгы яңгырлардан соң урманнарда гүмбәләр үрчи. Айрат Бикшәнтәев соңгы тапкыр кәрҗинне 20 минут эчендә тутырган. Урман хәзинәләрен 10 елдан артык җыя. Шулай да кайчак күңелендә шик туа. Похож на лугового опенка. Я не знаю. Болон гүмбәләрен агулы булырга мөмкин дип шикләнәм. Аларны җимем да. Бер генә кисә гүмбә дә агуланырга җитә кала. Бик сак булырга кирәк. Айрат Бикшәнтәев гүмбәне олы юлдан, трак пунктлардан ерак урыннарда гына җыя. Җәйге чорда яңгырдан соң гүмбәләр үрчегән кебек агулану очраклары да арткан. Сезонда 30-40 кеше зыян күрә. Иң куркынычы ак чебен гүмбәсе. Кечкенә генә кисәге дә эчке органнарны зарарлый, хәлсезләндерә. Иң куркынычы пациентлар безгә килеп, кайсы төр гүмбә ашауларын сорагач, төгәл әйтә алмаулары. Гүмбә сатып алганда яки күчтәнешкә биргәндә, кайсы төр икәнен сорашырга, агусыз икәнлегенә инанырга кирәк. Гүмбәне базарда яки сайтларда игъланнар буенча сатып алу куркынычлы. Сатучыларның күбесендә ашамлыкның сыйфаты турында документлар юк. Гүмбәчеләр өчен махсус кушымталар да эшләнгән. Гүмбә ашарга яраклымы, юкмы, бу сорауга җавап бирергә махсус сервислар ярдәм итә. Аларны теләсә кайсы смартфонга күчереп алырга була. Гүмбәне фотога төшерергә, фотоларны кушымтага салырга кирәк. Шунда ук исеме чыга. Әмма бернинди кушымта да тулы гарантия бирә алмый. Сезон башыннан бирле 2 пациент гүмбә белән агуланып хастаханәгә эләккән. Җыелган уңышны эшкәртүдә дә сакчылык кирәк. Күп ашау да зыянлы. Мондый очракларда иң тәмле гүмбәләр дә организмга зыян китерергә мөмкин. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары.